Бигрәк мотор җырлый. Ләкин уянырга вакыт. Уятабыз, көлдерәбез. Уйнатабыз сезне без. Без әрсез. Әрсез без. Уянып беттегезме инде, юкмы? Әйе. Бер уен уйнарга әзермесез? Бер кызыклы уен әзерләдек сезгә. Махсус шортларны аңлатып китәм. Аның өчен безгә шалтыратучы кирәк булачак, ләкин соңрак башта шортларны аңлатам. Әйе. Без инде дөнья күләм танылган фильмнарны алдык та аны татарчалаштырдык. Ягъни инде үзебезнең авылча форматка, үзебезнең гади форматка әверелдердек һәм сезгә шуның иштәлеген сөйләп бирәсе киләсез. Нинди кино турында сүз барганын белергә тиеш булачаксыз. Җиңүчегә безнең бүлекләребез дә бар. Шортлары бик гади һәм бик кызыклы булырга тиеш, чөнки без әзерләдек. Кызыклы фильмнар әзерләдек. Кыскача гына теге мисалда әйтеп китә алам. Менә теге тимер кеше баш бармагын күтәреп ал бибәк дип асхатырга чыгып китә. Терминатор турында сүз бара бит инде. Менә шушылай иттереп менә. Якынча шулайрак була. Якынча шулайрак була. Сез аны күрмәдегез ул аны чыннан да шулай эшләп күрсәтте, ләкин бу сине беләс күрә. Күрәләр чөнки безнең эфир видеога төшерелә һәм инде без аны Palaskomның страницасына битенә куячакбыз, кирип карарсыз. Кемнәр алып бара эфирны, кемнәр монда микрофонның артында утыра. Нишлиләр алар гомумән кыяфәтләр. Шалтыратыгыз. Гомумән кино яратучылар, фильмнар караучылар, яратучылар шалтыратыгыз. Менә бер яхшы хат ишмәсәм. Күптән татар радиосын иртә белән тыңлаган юк иде. Ник ачтым бүген? Хәзер тыңлыйсы була инде. Кызык алып бардыгыз. Рәхмәт. Тагын кайсы көнне киләсез дигәннәр. Бер ел Biraz дигәннәр. Вәт. Җәмәгать шалтыратучы. Шалтыратучы бар. Уен уйнарга шалтыратучыбыз бар. Әйдәгез әле. Ура! Исәмсез? Алло. Үзелле бугай. Үзелдә хөрсә? Яра тагын көтәбез. Бар, монда. Алло, исәмсез? Ничә хәлләрегез сезнең? Яхшы, юлда ахырсы? Яхшы, исемегез ничек була сезнең? Илдус әфәнде, ярар, бик шат. Кайда барасыз? Эшкә барасыз? Әйбәт. Кайсы яклардан буласыз үгез? Кайдан? Шалла. Яршаллы ягына кинолар карарга яратасыз димәк. Караган бар инде. Күргән бар инде әйберләрен. Яхшы, бер уйнап аласы килгән иде сезнең белән. Без инде танылган, дөнья күләм танылган фильмнарны татарчалаштырдык. Алар иштәлеген татарчага әверелдердек дип әйтим инде. Һәм сезгә укып китәбез. Сез аларга тиеш нинди фильм турында сүз барган? Без сезгә 3 кино турында, 3 фильм турында сөйләшәкбез. Өчесен дә менә дөрес җавап бирсәгез, сезгә инде бүләк булачак. Башлап карыйбызмы? Татар халык киносы. Киттек әйдә, менә беренче киноны сөйли башлыйм. Җәвид белән Рауза иңеш буйлап такта өстендә йөзеп баралар. Бер нинди уйларыгыз бармы әле? Әйтә аласызмы, нинди фильм турында менә сүз бара? Җәвид белән Рауза сап-салкын суда иңеш буйлап такта өстендә йөзеп баралар, һәм баларның кырыйларына олы карап йөзеп килә. Һәм инде Рауза тавыш биреп: "Карап, сез кайсы якка барасыз?" дип кычкыра. Тегеләр: "Без Мамадышка таба барабыз" диләр. "Миңа да шул якка таба кирәк бит" дип Рауза теге олы карапка менә дә, инде Җәвидне сап-салкын суда балык тотарга калдыралар. Нинди кино турында менә сүз бара? Әйтә аласызмы? Бәлки бүтәнрәк яктан кирип карарсың димез. Рауза инде аннары шул карап белән йөзеп җиткәч инде картая, инде Җәвидне бик каты сагына башлый. Алло. Кемнәр аңлады? Языгыз әле. WhatsApp'та язалардыр, җаваплар бар. Әйдә менә булайрак. Менә алар шул сол, булар бит солда йөзеп баралар, инеш буенча инде инеш буйлап йөзеп баралар. Теге солның каршына килеп басалар да Раузаны Җәвид кочаклап ала, артыннан кысып: "Эх, малай" дип. Колларын як-якка суза да. Күзләреңне йом, Рауза. Карапның як-якларында олы-олы кәрәшләр йөзеп йөри.
Кулларын сузып басып тора дигәч бит инде. Титаник, әлбәттә. Менә бит. Так, минеке хәзер минем чират әйме. Илдус әзерме? Димәк, югары Гытым авылында бер хәлле фермер яшәгән. Техникасы бик күп буланың, төрле замана комбайннары, Кытай тракторлары. Бала чагында ятим калгач аны җизнәсе Әлфрид карап үстергән. Бер вакытны ул бала чакта төнлә зернатоктан будай урларга кергәч, караңгыда күселәрдән курка һәм бу аның аңында онытылмаслык хәтирә калдыра. Ул авыл советы председателе булып, Гытым авылының сагында торырга вәгъдә бирә. Нинди фильм турында сүз? Монда Гытым дигәнгә бәйләнеп китәргә була торгандыр не калса. Гытым югары Гытым авылында күселәр белән бәйле бер хәлле кеше яшәгән. Әлфрид тә бар әле. Әлфрид тә бар. Ярдәмчесе. Замана тракторлары техникасы бик күп була. Аның әле иң Бэтмен, әлбәттә, менә бит. менә бит. Безнең монда WhatsApp'та тизрәк белеп баралар. Татарчасы бөкмен була инде моны. Ярый, өченчесе миннән. Шундый бер авыл була инде. Бу белмим инде, күргәзмә авылы, показательный авыл инде бу Татарстан. Бу авыл район эчендә чыгыш ясый, һәрвакыт республика өчен чыгыш ясый торган авыл шундый монда гел хәлле кешеләр генә яши, гел күренекле кешеләр генә малай. Югыйсә әллә нәрсә белән аерылмыйлар да инде алар, ләкин менә шундый һәрвакыт район сафында, республика сафында тора торган шундый бер авыр авыл. Монда инде монда яши торган кешеләрне сорап чыксаң, монда бар менә псиләр асрый торган бер апа бар. Монда бар Хакимовый, бераз гына теге җибәргә ярата инде, бүркене бирергә ярата инде, яшьлек бүркене бирү инде шунда. Аннан соң бу авылда председатель бар. Бу председатель инде металлом белән, тимер белән шөгыльләнә. Хәлле инде акчасы бар тоже. Учитергә ярата торган авыл инде бу. Андый мондай булса, истә калдыралар бит әйбер. Учитә торган авыл. Әйе. Шукыш. Әйе, аны менә балта остасы бар бит инде. Әйе, балта остасы. Менә нәкъ шушы авылда гына шукыш остасы бар. Бик якын. Ләкин киносы... Әфәрин, сіз бүтінісінде білдіңіз бүтін киноларында, әйе? Киноман болып шықты бейт.